Теге җомга хутбасында без берничә сүз Фәләк сүрәсенең тәфсире хакында сөйләп киткән идек. Инде иншаллах бүген Аллаһ Субхану ва Тааляның сүзләре Нас сүрәсе хакында да кыскача гына аңлатма, аның тәфсирен сезгә җиткерәсе килә. Инде бу ике сүрә Фәләк һәм Нас сүрәсе мугаввизатан дип атала. Ягъни шушы ике сүрә белән без Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааляга сыгынабыз. Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Таалядан ярдәм көтәбез һәм аннан яклау истибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә: "Эй Ибн Аббас, сиңа күрсәтимме иң яхшы Аллаһ Тааляга сыгына торган сүзләрне" дип әйткәч, "Әлбәттә я Расулуллаһ" ди Ибн Аббас. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу сүзләр "Кул аузу би раббил фалaq" һәм "Кул аузу би раббин нас" дигән сүзләр булыр дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сөйкле сахабасы Ибн Аббаска Аллаһ Тааляга нинди сүзләр белән сыгынырга кирәклеген бәян итә. Шулай ук мәгълүм булганча, искә генә төшереп китәм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям йокларга ятар алданнан кулларын күтәреп дуа кылгандагы кебек, кулларына 3 тапкыр төкереп дип әйтеп, "Кул хуаллаһ фалaq нас" сүрәләрен укып, үз-үзен сыпырып ята торган була, 3 тапкыр шушы гамәлне табаклый торган була, һәм дә шушы сүзләр белән кеше үз-үзен эшкәрә, шушы сүзләр белән ул башкаларны эшкәрә, шушы сүзләр белән ул күз тигән сабый балаларны эшкәрә. Ягъни бу Аллаһ Субхану ва Тааляга сыгына торган сүзләр, аннан яклау изли торган сүзләр булып санала. Нас сүрәсенә килгән вакытта "Кул аузу би раббин нас, маликин нас, илаһин нас" дип иң беренче сүзләр белән Аллаһ Субхану ва Тааляга аның безнең Раббыбыз икәнлеген, безнең патшабыз икәнлеген һәм безнең илаһыбыз икәнлеген иqrar кылабыз. "Кул аузу би раббин нас", әйт, сыгынамын кешеләрнең Раббысына. Кешеләрнең Раббысы ул кем? Ул Аллаһ Субхану ва Тааля. Раббы дигән сүз ул барлыкка китерүче, ягъни юктан бар кылучы. Раббы дигән сүз ул идара итүче. Раббы дигән сүз ул бөтен нәрсәнең хуҗасы дигәнне аңлата. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тааля ул безнең хуҗабыз. Без үзебезнең гамәлләребез өчен Аллаһ Субхану ва Тааля каршында җавап тотачакбыз. Һәм без бөтенебез дә Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааляга мохтаҗлар. Аллаһ Субхану ва Тааля безгә мохтаҗ түгел. Шуңа күрә ул безнең Раббыбыз, безнең хуҗабыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Әгәр дә кемдә кем әйтә икән, юк, минем Раббым Аллаһ Тааля, ул минем хуҗам түгел, ул минем Раббым түгел дип әйтә икән, ул үз-үзенә карасын. Ул шушы дөньяга килгән вакытта үзе теләп җинес сайладымы? Үзе теләп үзенә күзенең төсләрен сайладымы? Үзе теләп үзенең чәчләренең төсләрен сайладымы? Ул үзе теләп үзенә шушындый буйны сайладымы? Яисә шушындый тавышны сайладымы? Яисә шушындый акылны сайладымы? Әгәр дә кеше тулысынча үз-үзенә хуҗа була алса, ул теләгәнчә үзенең чәчен дә үзгәртер, күзен дә үзгәртер, акылын да үзгәртер, җисемен дә үзгәртер һәм башкасын да эшләр иде. Ләкин Аллаһ Субхану ва Тааля ул безнең хуҗабыз. Ул безгә күзләр биргән, колаклар биргән, чәчләр биргән, тәнебезне биргән, бөтен нәрсәне Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля безгә биргән, хөрмәтле җәмәгать. Шуңа күрә ул безнең хуҗабыз һәм без үзебезнең хуҗабыз Аллаһ Субхану ва Тааля. Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааляга мөрәҗәгать итәбез, сыгынабыз, аның ярдәмен өмет итәбез, аның яклавын өмет итәбез. "Кул аузу би раббин нас, маликин нас", кешеләрнең патшасы. Патшалар, хөрмәтле җәмәгать, бу дөньяда бик күп патшалар бар. Бик күп патшалар инде шушы дөньяны калдырып ахират дөньясына күчкәннәр. Ләкин патшаларның патшасы ул бөек булган, бердән-бер булган Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Шуңа күрә без иң зур патша дип Раббыбыз Аллаһ Тааляны атыйбыз. Ул шушы дөньяның да патшасы, ул ахират көненең дә патшасы. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля хадисләрдә китерелгәнчә, шушы дөнья
Биткәч, Исрафил фәрештә сурга үргәннән соң, бөтен нәрсә һәлак булганнан соң, Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйтәчәк: кем бүген патша дип? Лиманил мулкул яум? Кемгә шушы бөтен патшалык дип? Ләкин бер патша да әйтә алмас, чөнки алар бөтенесе дә инде һәлак булган булырлар. Лиманил мулкул яум дип икенче тапкыр Аллаһ Тәала әйтер: кемгә бүген патшалык дип? Һәм өченче тапкыр әйтер: кемгә бүген патшалык дип? Лиллаһил вахидил каххар, каххар булган, көчле, куәтле булган, бердән-бер булган Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә бүген патшалык дип Раббыбыз Аллаһ Тәала әйтәчәк. Шуңа күрә безнең Раббыбыз, безнең патшабыз ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Илаһин нас, Аллаһ кешеләрнең илаһы Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул безнең илаһыбыз. Илаһ нәрсә дигән сүз? Илаһ ул гыйбадат кылына торган нәрсә. Һәр бер гыйбадат кылына торган нәрсә ул илаһ булып санала. Ләкин бердән-бер илаһ, хакыйкый илаһ ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, хөрмәтле җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: бөтен илаһлар да батил, илля дә мәгәр бердән-бер илаһ Аллаһ кына хак дип Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Кем нәрсәгә табына, шул аның илаһысы була. Кемдер Гыйсага табына икән, аның илаһысы Гыйса. Кемдер тәрегә табына икән, аның илаһысы тәре. Кемдер акчага табына икән, аның илаһысы акча. Кемдер шушы дөньяга табына икән, аның илаһысы шушы дөнья. Кемдер үз-үзенә табына икән, аның илаһысы шушы. Кемдер сыннарга, путларга һәм башка нәрсәләргә табына икән, аның илаһысы шушы. Кемдер Аллаһ Тәгаләгә табына, аңа гыйбадат кыла, аның илаһысы Аллаһ Тәгалә. Кем лайыклырак илаһ булырга? Кем лайыклырак илаһ булырга? Ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Чөнки ул безнең Раббыбыз. Чөнки ул безнең патшабыз. Ул барча нәрсәне юктан бар кылган. Барча нәрсә белән дә идарә итеп тора. Бөтен байлык Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кулында. Безнең тормышыбыз Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кулында. Безнең яшәвебез Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кулында. Безнең үлемебез Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең кулында. Шуңа күрә ул безнең Раббыбыз. Ул безнең илаһыбыз һәм ул безнең патшабыз. Шуңа күрә без аңа сыгынабыз. Кешеләрнең Раббысы, кешеләрнең патшасы, кешеләрнең илаһысы булган Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сыгынабыз, ярдәм сорыйбыз, яклау сорыйбыз. Мин шаррил васвасил ханнас. Нәрсәдән яклау сорыйбыз? Нәрсәдән сыгынабыз? Ул да булса, шигенә кешеләрне начарлыкка шакыра торган, васваса кыла торганның начарлыгыннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сыгынабыз. Васваса кылучы ул шайтан. Ханнас дигән сүз ул шигенә дигән сүз, шигенә торган. Васваса дигән сүз ул шайтанның менә шушы яшерен тавыш белән кешеләргә төрле васвасалар салуы, кешеләрне начарлыкка чакыруы, кешеләрне начарлыкка өндәве, кешеләрне яхшылыктан тыюы ул васваса була. Менә шу шайтанның васвасасыннан, аның шушы начарлыкка чакыра торган җыен сүзләреннән, яшерен сүзләреннән, безнең колагыбызга ишетелми торган, ләкин йөрәкләргә, калбләргә үтеп керә торган шушы васвасасыннан без Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сыгынабыз. Чөнки аның васвасасында начарлык бик күп. Чөнки ул яхшылыкка чакырмый, начарлыкка чакыра. Чөнки ул яхшылыктан тыеп, киресенчә яхшылыкны тыя һәм начарлыкны матур итеп күрсәтеп, начарлыкны бизәп кешеләргә үзенең васвасасын сала. Васваса кылучы ул, хөрмәтле җәмәгать, ул Иблис, ягъни шайтаннарның җитәкчесе. Иблис һәм шайтаннар, алар безне күрәләр, ләкин без аларны күрмибез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Араф сүрәсенең 27-нче аятында әйтә: "Иннаху яракум хува ва кабилуху мин хайсу ла тараунахум." Ул һәм аның кабиләсе сезне күреп тора, әмма ләкин сез аларны күрмисез ди. Шуңа күрә без җиннәрне шушы дөньяда күрмибез, әмма ләкин алар безне күреп торалар. Шуңа күрә без Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сыгынабыз аларның начарлыгыннан. Ни өчен? Чөнки алар Аллаһ Тәгаләне күрми, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аларны да, безне дә күреп тора. Шуңа күрә без Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сыгынабыз менә шушы шайтаннарның
Вәсвәсә кыла торган, начарлыкка чакыра торган шайтаннарның начарлыгыннан. Һәм ханнас дигән сүз, ул хөрмәтле җәмәгать, шигенүче. Шигенүче дигән сүз. Артка китерүче, ярагаючы дигән мәгънәне белдерә. Ул шулай шайтанның бер сыйфаты булып тора. Шайтанның сыйфаты шигенүче булгач, хөрмәтле җәмәгать, бу безгә ниндидер өмет уята. Ничек аны шигендереп була? Ничек аны үзеңнән ярагайтып була? Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә шушы фигыль белән, шушы тамырдан ясалган сүз белән бер аятында "Фала уqsimu bil khunnas" дип әйтә, ягъни ант итәм бер-берсеннән ярагая торган, шигенә торган күк җисемнәре белән. Һәм тәфсир галимнәре әйтә, планеталар алар бер-берсеннән ярагайып тора. Ярагайып тора. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля менә монда да хуннас дип әйтте, ханнас шигенүче, ярагаючы. Нирә шул кешедән ярагая? Шулай галимнәр аңлаталар, ихтифа, ягъни яшерен кашырга тырыша, кайбер ишракларда. Шуңа күрә аның менә бу шигенүе һәм кашырга тырышуы ул безгә берникадәр өмет уята. Һәм ул каша, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааляның сүзләрен зикр иткәндә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим дигән вакытта шайтан каша. Аллаһ субханаһу ва тааляны улуглаган вакытта шайтан каша. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, муаззин азан әйткән вакытта шайтан тавыш чыгарып шигенеп каша ди. Һәм муаззин азанын әйтеп бетергәч, ул шайтан кире кайта. Кире шушы урынга килә һәм камат төшерелгән вакытта шайтан каша ди. Һәм камат төшереп бетергәч, шайтан кире килә ди. Һәм кеше намазга баскач, шайтан аның янында вәсвәсә кылырга дип тора, һәм кеше Аллаһу акбар дигән вакытта шайтан каша. Һәм кулларын баглагач, шайтан яңадан аның янына килә дә, тегене исеңә төшер, бу нәрсәне син оныттың, аны исеңә төшер, бу нәрсәне син оныттың, аны исеңә төшер дип, кешегә шушы дөнья эшләрен намазда исенә төшерә башлый. Һәм без шушының белән көрәшергә тиешбез. Шушының белән көрәшергә тиешбез, һәм шушы көрәшү өчен дә без савап алабыз. Һәм аның белән көрәшү була Аллаһ субханаһу ва тааляның сүзләрен зикр итеп. Хәтта кеше Куръан-ы Кәрим укыган вакытта сәҗдә сәһүне, сәҗдә аятына килеп җиткәч, шушы сәҗдәне кылганнан соң шайтан китә һәм елый башлый. Аллаһ субханаһу ва тааля миңа сәҗдә кылырга әмер итте, һәм мин сәҗдә кылмадым, шуңа күрә мин җәһәннәмдә булдым. Кешегә Аллаһ Тәала сәҗдә кылырга кушты һәм ул сәҗдә кылды һәм аның өчен аңа җәннәт булды дип шайтан шигенә китә һәм елый башлый дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә бәян итә. Шулай ук шайтан шигенә һәм каша икән, әгәр дә кеше йортына, өенә кергән вакытта Аллаһ субханаһу ва тааляны зикр итсә, шулай ашаган вакытта Аллаһ субханаһу ва тааляны зикр итсә, шайтан шулай ярагая һәм шигенә. Бер хадистә китерелгәнчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә берәү йортына кергән вакытта Аллаһ исемен әйтеп керә икән, һәм ашаган вакытта Аллаһ исемен әйтеп ашый башлый икән, шайтан үзенең карындашларына әйтә, үзенең дусларына әйтә, бу йортта сез төн кунырга урында тапмадыгыз һәм үзегезгә ризык та тапмадыгыз дип. Әгәр дә кеше өенә кергән вакытта Аллаһ Тәаләнең исемен зикр итмәсә һәм ашаган вакытта Аллаһ субханаһу ва тааляның исемен зикр итмәсә, шайтан үзенең дусларына әйтер, сез үзегезгә шушы йортта кунырга урын таптыгыз һәм үзегезгә ризык таптыгыз дип. Шуңа күрә без Аллаһ субханаһу ва тааляны күбрәк зикр итәбез икән, шайтан бездән ярагая башлый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәала белән ант итәм ди. Сине шайтан күрсә, ул икенче юлдан бара. Син бер юлдан барсаң, ул сине күрүгә икенче юлга каша ди. Кемне күргәч җәмәгать? Умар бин Хаттабны күргәч. Умар бин Хаттабны күргәч, шайтан каша торган була. Нинди аңа вәсвәсә салу? Нинди аны начарлыкка өндәү? Киресенчә аны күрүгә каша торган була. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһ субханаһу ва тааляның тугры кулы була. Аллаһ субханаһу ва тааляның китабына тотынып, куәтле иманлы булган һәм һәр вакыт зикрләр әйтеп, Аллаһ субханаһу ва таалагә сыгына торган кеше булган. Шуңа шайтан аңа вәсвәсә салу түгел, үзе шул кешедән каша торган була
Һәм дә инде менә шушындый сүзләр белән без шайтанның вәсвәсәләреннән, шайтанның начарлыгыннан сыгына алабыз һәм ул шушы сүзләрдән соң кача икән җәмәгать. Сигенә кача. Аллази ювасвису фи судурин нас. Тагын бер сыйфаты ул шайтанның ул кешеләрнең калпләренә вәсвәсә сала. Инде вәсвәсәне без әйттек. Ул яшерен тавыш белән кешеләрнең күңелләренә начарлык кылырга өнди. Яхшылыктан тыя. Хәтта алай гына да түгел, яхшылыктан тыя алмый икән, ике яхшылыкның савабы әзрәк булганына өнди башлый. Менә шундый аның сыйфаты бар, хөрмәтле җәмәгать. Аллази ювасвису фи судурин нас минал джиннати ван нас. Кешеләрдән булган һәм җиннәрдән булган. Ягъни җиннәрнең вәсвәсә салуы, шайтаннарның вәсвәсә кылуы инде аңлашыла. Ләкин кешеләр арасында да бар икән вәсвәсә салучылар. Ул шул кешеләр кайсылары син яхшылык эшләгән вакытта сине шушы яхшылыктан тыя. Һәм син гынах эшләгән вакытта ул шушы гынахны эшләргә сиңа дәртләндерә сине. Яисә сине шушы гынахлы эшкә чакыра. Алар да шул ук вәсвәсә салучылар. Алар да шул ук шайтаннар дип Аллаһ субхана ва тааля Куръани Кәримдә әйтә. Ва казалика джаална ликулли набийин адуан шаятинал инси вал джинни. Һәм шулай итеп без һәрбер пәйгамбәргә дә аның дошманнарын кылдык, шайтаннарны ди, кешеләрдән булган һәм җиннәрдән булган. Шуңа күрә хөрмәтле җәмәгать, әгәр дә сине яхшылыктан тыялар икән, һәм начарлык кылырга өндиләр икән, ул менә шушы үзендә шайтан сыйфатлары булган, кешеләрдән булган шайтаннардыр. Ягъни андый кешеләрдән ерак булырга кирәк һәм аларның сүзләреннән сыгынырга кирәк. Шайтанның сүзеннән без, вәсвәсәсеннән сыгынабыз без Аллаһ субхана ва тааляны зикр итеп. Кешеләрнең менә шушы начарлыгыннан качуы кайбер вакытта авыррак та булырга мөмкин. Ләкин без шуны белергә тиешбез. Шайтанның, җиннәрнең вәсвәсәсе куркынычрак. Чөнки кеше, әгәр дә син аңа катырак әйтеп ташласаң, яисә киресенчә син аңа яхшылык эшләп куйсаң, ул синнән китергә мөмкин, шушы начарлык эшләүдән тыерга мөмкин, яисә ул сиңа бөтенләй башка мөрәҗәгать итмәскә мөмкин. Әгәр дә инде ул күрә икән, синең сынмый икәнеңне, синең аның вәсвәсәсенә бирелмәй икәнлегене, шуңа күрә инде без күрәбез, әгәр дә кеше мәчеткә йөри башлый икән, кешеләр иң элек аңа, шушы кешеләрдән булган шайтаннар иң элек аңа, син нәрсә калган анда мәчеткә, тегесе булай, монсы булай, ничек син эчмичә тора аласың, ничек син кызларсыз тора аласың, ничек син тегесен эшләмичә тора аласың дип, аны начарлыкка чакыра башлый һәм яхшылыктан тыя башлый. Әмма дә ләкин кеше бирешми икән, Аллаһ субхана ва тааляга тугры булып кала икән, алар аңа инде бөтен бәйләнмиләр. Алар үзләре үк чигенә. Әмма дә ләкин шайтан мәлгун, иблис мәлгун. Ул чигенми, ул синең артыңнан калмый кайчан, хәтта син күферлеккә төшкәнче. Син күферлеккә һәм ширк кылганчы, ул сиңа вәсвәсә салачак. Чигенә качып китеп, яңадан килеп булса да, ул сиңа вәсвәсә салачак. Син үлгәнчә кадәр ул сине күферлеккә чыгарырга, ул сине ширклеккә чыгарырга, ул сине зур гынах кылырга чакырачак, өндәячәк һәм синең артыңнан калмаячак. Шуңа күрә күбрәк зикр иткән саен ул кача, ул чигенә, ләкин зикр итүне туктасак, ул кире кайтып, сине гынахка чакыра, күферлеккә чакыра, ширклеккә чакыра һәм сине батырганчы тынычланмый җәмәгать. Шуңа күрә шайтанның вәсвәсәсе ул куркынычрак, кешенең вәсвәсәләренә караганда, гәрчә икесенең вәсвәсәсе дә кеше өчен бик куркыныч булса да. Инде Раббыбыз Аллаһ субхана ва тааля шушы сүрәләр белән безгә бердән-бер булган яклаучыбыз, безнең патшабыз, безнең Раббыбыз, безнең илаһыбыз булган Аллаһ субхана ва тааляга сыгынучылардан кылсын. Ул гына безнең ярдәмчебез, ул гына безнең яклаучыбыз. Ва кулу каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва ссалату ва ссаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби аҗмаин. Инде галимнәр, шулай хөрмәтле җәмәгать, шайтаннарның вәсвәсәсеннән яклый торган һәм саклый торган сәбәпләрне өйрәтеп калдырганнар. Ушбу сәбәпләрне безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырган. Һәм галимнәребез безгә аны җиткерәләр. Иң беренчедән һәм иң олуг шушы шайтанның вәсвәсәсеннән, аның начарлыгыннан саклану һәм сыгыну юлы
ул Аллаһ Тәгаләне күп итеп зикр итү һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сыгыну. Ул шулай "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим" дигән сүзләр белән, яисә башка сүзләр белән Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сыгыну. Муъмин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кур рабби аузу бика мин хамазатиш шаятин". Мин сыгынамын шул шайтаннарның начарлыкларыннан. Ва аузу бика айяхдурун, һәм сыгынамын аларның минем янда булуыннан дип, ягъни якынча мәгънәсе Муъмин сүрәсенең 97 һәм 98 аятларында. Шулай ук шушы ике Мугаввизатайн сүрәсе, ул да булса Фалак һәм Нас сүрәләр укып, шулай Ихлас сүрәсендә өстәп Кул хуаллаһу Фалак Нас сүрәләрен укып, без шушы сүрәләрне укып, үз-үзебезне сыпырып ятабыз икән, biz шулай ук шайтанның начарлыгыннан имин булабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне үзе яклаячак. Шулай Бакара сүрәсенең ахыргы 2 аятын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Кемдә кем шушы 2 аятны йокларга ятканда укыса, ул аңа җитәчәк" ди. Һәм галимнәр әйтә, ул шушы сүрә сәбәпле Аллаһ Тәгалә аны шайтанның начарлыгыннан һәм башка нәрсәнең начарлыгыннан яклаячак ди. Шулай ук башка зикрләр бар. Мисал өчен "Аузу би калиматиллаһи таммати мин шарри ма халaq", ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең тулы булган сүзләре белән сыгынамын, ул барлыкка китергән нәрсәләрнең начарлыгыннан. Әгәр дә кеше берәр җиргә барып, шунда ята икән, яисә утыра икән, шушы сүзләрне әйтеп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сыгынса, яклау эзләсә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аны иншаллаһ яклаячак һәм саклаячак. Шулай ук "Бисмиллаһиллази ла ядурру ма исмиһи шайъун фил арди ва ла фис сама ва хуа ас-самиул галим" дип, иртә белән һәм кич белән шушы сүзләрне әйтә икән, аңа зыян китермәс шайтан, хәтта ул кояш байыганчы яисә тоң атканчы. Бисмиллаһи, ягъни Аллаһ исеме белән, кайсының исеме белән бер нәрсә дә зыян китерә алмый җирдә һәм күктә, һәм ул ишетүче һәм белүче дип шушындый сүзләр белән әйтәбез икән. Шулай башка зикр ниләр кешене менә шу шайтанның вәсвәсәләреннән һәм шайтанның начарлыгыннан яклый. Шулай ук хөрмәтле җәмәгать, төрле кирәкмәгән уй фикерләр һәм бигрәк тә инде фәлсәфи фикерләрдән ерак булу, ул шулай кешене саклый икән шушындый шайтанның вәсвәсәләреннән. Бер хадистә китерелгәнчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Сезнең арттан шайтан калмаячак, хәтта ул сездән сорый башлый. Кем шушыны бар итте? Кем шушыны бар итте? Кем шушыны бар итте?" дип. Һәм кеше инде әлбәттә әйтә, шушыны бар итүче ул Аллаһ, шушыны бар итүче ул Аллаһ, шушыны бар итүче ул Аллаһ. Аннан соң шайтан сезнең күңелегезгә шундый шик шөбһә салачак һәм әйтәчәк: "Кем Аллаһ Тәгаләне бар итте?" дип. Һәм шул вакытта шундый уйлар килә башласа дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Сез Ихлас сүрәсен укыгыз. "Кул хуаллаһу ахад", әйт ул Аллаһ бер, Аллаһу самад, ул бер нәрсәгә бер кемгә дә мохтаҗ түгел. "Лам ялид ва лам юлад", ул тумады һәм ул тудырмады. "Ва лам якул лаху куфуан ахад", һәм аның кебек бер кем дә булмады дип шушы сүзләр белән без ярага тиешбез. Ягъни менә шушындый кирәкмәгән фәлсәфи уйлар, артык тирәнлеккә керү, сиңа ул бер нинди файда да китерми. Киресенчә, Аллаһ сакласын. Ягъни шушындый уйлар сәбәпле күпме галимнәр адашып, хак юлдан тайпылдылар. Күпме гавам, ягъни галим булмаган кешеләр шушындый уйларга бирелеп саташтылар, адаштылар. Ягъни шуңа күрә андый сүрәләр, андый нәрсәләрдән без ерак булырга тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең сүзләре Куръан-ы Кәрим, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләре, хадисләр безнең өчен җитә һәм шу зикрләр белән без шайтанның шушындый вәсвәсәләреннән ерак була алабыз. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бер кеше, мин ислам, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә дә, мин ислам кабул иткәч, мин күкрәгемдә шушындый авырту сизә башладым дип. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, син авырта торган урыныңа кулыңны куй һәм 3 тапкыр бисмиллаһ әйтеп, "Аузу би гиззатиллаһи ва кудратиһи мин шарри ма аҗиду ва ухасир" дип 7 тапкыр әйт. Шуннан соң ул авырту юкка чыгачак дип. Һәм шушы сахаба шулай эшли дә, һәм аның авыртуы юкка чыга, авыруы юкка чыга һәм ул имин була. Шуңа күрә хөрмәтле җәмәгать, менә шушы бөтен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән зикрләр белән без көнебезне башлап җибәрәбез икән. Көн дәвамында шушы сүзләр белән булабыз икән. Хәтта йокларга ятканда да шушы сүзләрне әйтеп ятабыз икән. Шайтан безгә иншааллаһ зыян сала алмаячак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне яклаячак. Хәтта китерләр бер галим
bir kishini ish qilgan vaqtda shu kishini bo'lgan shaytonga ayta mening o'zimga kir deb. Ham tigi shayton bir qadar vaqtdan so'ng ayta meni sheksinga kirim sen bit erta bilan shu so'zlarni aytding. Sening bilan mening orada qolqan bor. Ya'ni men senga ziyon sola olmayman deb. Ya'ni endi bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bizga albatta juda, ya'ni shunday Alloh subhanahu va taolo bizni saqlay, bizni yoqlay, agarda biz Alloh subhanahu va taolani isimizdan chiqarmasak. Endi Alloh subhanahu va taolo bizni Alloh taolani zo'rlovchi, ondan yordam kutishi, ondan yoqlovni kutishlardan qilib, Alloh subhanahu va taolo bizga bizni qilgan gunohlarimizni g'afur etib, qilgan ezguliklarimizni qabullardan aylasin. Alloh subhanahu va taolo shu dunyo ham oxirat uchun xayrli ezgu amallar qilarga, xayrli ezgu so'zlar so'zlab yashirga nasib etsin.